Данил әфәнде, матбугат бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Рәхмәт сезнең дә. Менә минем тыңлаучыларым яза, Чаллыдан Гүзәл исемле кыз язды. Минем журналист буласы килә. Журналист һөнәре бүгенге көндә дәрәҗәсе бармы, акчаны күп эшлиләрме дип язган инде ул. Менә шушы хатка җавап бирүдән башласы килә бүгенге әңгәмәне. Мин уйлыйм, әгәр дә ул аның чыннан да журналист буласы килә икән, монда башка вариант юк. Чөнки ул барыбер журналист булачак. Чөнки күп кенә журналистлар теге журналистикада акча юк дип башка өлкәләргә дә китеп карыйлар, әмма барыбер кире кайталар. Чөнки әгәр дә журналистика җене кагылган икән кешегә, ул барыбер журналист булачак. Шуңа күрә әгәр дә бу сорау бирүченең бу хыялы чын икән, безне котыртып кына сорау бирмәгән икән әгәр, минем 99%-ка мин ышанам, ул журналист булачак һәр хәлдә. Журналистның дәрәҗәсе бармы бүгенге көндә? Бик авыр сорау бу. Чөнки бар да шикелле, юк та шикелле. Мин һәрбер сорауга да шулай җавап бирергә тырышам инде, уйларга тырышам, ни өчен бар, ни өчен юк. Бер караганда юк та шикелле. Ни өчен юк? Чөнки бүген массалык күләм мәгълүмат чаралары бик күп, журналистның сүзе бераз гына шуп информациядә күмелеп кала шикелле. Шуннан соң теге ангажированный дип әйтик инде массалык күләм мәгълүмат чаралары бик күп. Һәрбер журналист менә шушы кайсы матбугат чарасында эшләвенә карап үзенең сәясәтен, редакцион сәясәтен алып барырга тиеш бит инде бер яктан караганда. Икенче яктан караганда журналистның дәрәҗәсе киресенчә бар шикелле. Ни өчен дигәндә, менә бүген бик күп фейклар, төрле дөрес булмаган язмалар, сыйфатлы булмаган язмалар арасында заманында журналистиканың ниндидер сыйфатлы мәгълүматына ихтыяҗ тагын да зурая шикелле. Менә мин сиңа блогер буларак әйтүем түгел. Менә күп кенә блогерларның, мәсәлән, күп булуга карамастан, әйтик, укучылары, караучылары, аларның материаллары теге сыйфат ягыннан бик ким. Шулай бит, журналистик күзлектән чыгып караганда, профессиональ күзлектән чыгып караганда, шуңа күрә дә менә шушы алар үзләре үк менә шушы ким булулары белән профессиональ журналистиканы арттыра шикелле. Әгәр дә без инде уйламыйбыз икән сан ягын белән генә. Бөтен нәрсәне сан белән үлчи башласаң, бу ялган статистика. Шулай бит. Әгәр дә анда бер мин монда менә басып берәр нинди җүләрлек эшлим икән хәзер, шулай бит. Синең просмотрларың күп булачак. Ниндидер бер акыллы әйбер әйтергә тырышам икән, просмотрларың әз булачак, шулай бит. Шуңа күрә бүген медиа өлкәдә минем уйлыйм, менә бу просмотрлар артыннан гына куу, просмотрлар белән генә ярышу, тиңләшү, ул бераз гына ялган калия шикелле күзаллана миңа. Татар матбугатының киләчәге бармы? Ничек уйлыйсыз? Татар матбугатының киләчәге бар дип уйлыйм мин. Әгәр дә төрле матбугат чараларының формаларына күз салсак, мин гел әйтәм инде аны. Әйтә идем элек 15 ел инде сөйләшәбез, газеталар бетә дип әйтә идем. Хәзер инде 15 ел гына түгел, 20 ел сөйләшәбез, газеталар бетә, кагаз газеталар дип. Әмма һаман бетә алмыйлар. Димәк, ниндидер барыбер дә укучылары бар. Һәр районда бар газеталар, шулай бит, бар дәүләт газеталары, журналлар бар, кагазда чыгучы, һәм дәүләтнекеннән тыш бит әле, ярар анда кай вакыт әйтәләр, дәүләтнекен мәҗбүриләп яздыралар дип шелтә белдерәләр. Ярар дәүләтнекен алмыйбыз ди, хосусый басмаларны алабыз дигән. Чыгып киләләр бит, конкуренция белән, көндәшлек белән 40 меңгә җитеп, 30-40 меңлек тираж белән чыгып киләләр басма газеталар. Элек әйтәләр иде, менә әбиләребез үлеп бетсә, аларында укучы калмас дип, инде алай дип сөйләгәнгә дә инде 20 ел булды. Әмма ничектер барыбер басма матбугат үзенең, ни гаҗәп дип әйтеп куйым, мин соң инде белмим, үзенең укучысын таба. Ни өчен ни гаҗәп дим, менә синең дә күптән алгансың микән кагаз газетаны, әле син теге журналист буларак. Мин дә бик сирәк әйде, шулай бит. Әле менә соңгы бер 2-3 ел элек кенә мин әле өйгә яздыра идем кайбер басмаларны. Ничектер менә безнең хәзер кирип китте, барысы да онлайнга. Менә шәхсән мин үзем сез алып барган дип әйтик, матбугат.ру сайтын яратып укый башладым. Ул сайт 12 ел эшли, 2008 елда башланган иде ул. Ул вакытта
сайтлар, газета сайтлары бик я юк, я бик начар хәлдә иде. Шуңа күрә аның безнең эш башлар өчен мәйданы бик уңай булды дип әйтәсем килә инде. Ул вакытта бит әле Инстаграмнар юк, ул вакытта ВКонтактелар, Одноклассникилар да ул хәтле бар иде микән инде, ул бик теге башлангыч хәлдә генә булгандыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу ниндидер аралашу мәйданы буларак кирип китте. Комментарийлар бик каты көчле язылды. Аннары бу комментаторлар дип әйтик инде берникадәр өлеше бәлки аның Facebookка күчкәндер. Бу шундый халыкчан сайт булып оешты ул вакытта. Һәм аның популярлыгы да менә шул халыкчанлыктан китте дип әйтергә була. Безне еш кына гаеплиләр, башка матбугат чараларының язмаларын алып, сез үзегезгә трафик ясадыгыз дип. Безне гаеплиләр еш кына, сез әзме күпме сары матбугат дип тә гаеплиләр. Мин нәрсә әйтәсем килә? Без башка матбугат чараларыннан язмалар алабыз, бастырабыз. Ул безнең гомумән безнең концепция ул сайтның, әмма безнең үзебезнең басма үзебезнең язмалар да шактый. Һәм әйтергә кирәк, бүген шундый көн, мәсәлән, онлайн ниндидер яңалыкларга килгәндә, журналистлар бүген, элек журналист ул яңалыкны тудыручы иде. Бүген ул сортировщик дип әйтәм инде, аралап утыручы гына. Чөнки яңалыкны тудыручы бүген ул кем? Һәрбер медиа шәхеснең Инстаграмы бар, һәрбер бала-чаганың Инстаграмы бар, һәрбер оешманың үзенең рәсми сайты бар, матбугат үзәге бар, Твиттеры, Шмиттеры бар, бөтенесе бар. Журналистларга хәзер менә шушы бик күп өемнән аралыйсы гына кала, нәрсәләрне аралап аласы кала. Менә шундый формада шул. Һәм безнең бу партнерлары белән эшләү, алар ул килешенеп эшләү, без аның каян алынганын куеп, логотипларын куеп, менә шул рәвешле бара торган хезмәт. Элеккедән гаеплиләр иде, хәзер инде гаепләми дә башладылар, чөнки башка матбугатлар да шушының белән шөгыльләнергә мәҗбүр. Һәм бу ни өчен эшләнелә? Менә әле генә әйттем бит, сан артыннан куырга ярамый дип. Сан артыннан куырга бераз гына без мәҗбүрбез. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, акыллы язманы укытыр өчен аның башыннан һәм азагыннан хәзер бераз гына жүләр язма кертергә кирәк. Менә шундый заман. Әгәр дә син акыллы язманы менә шушы ике жүләрлеккә төреп бирмисең икән, аны укымаячаклар да. Ул батып калачак менә шушы мәгълүмати ташкында. Әгәр дә син башта эләсең икән бер жүләрлек, аннары акыллылык, аннары жүләрлек, аның жүләрлеген само собой укыячаклар инде, һәм арада менә шушы акыллы язмага да игътибар итәчәкләр. Менә шундыйрак сәйер концепция, бу без уйлап чыгарылган әйбер түгел, бу тормыш ихтыяҗы безнең менә шундый бүген. Заманча матбугат нинди булырга тиеш? Заманча гомумән матбугат ул бик үзгәрүчән хәзер. Шулай бит, бик үзгәрүчән. Айга дип әйтә алмыйм, әмма елга туры килми. Менә мәсәлән, Telegram каналлар юк иде. Алар хәзер матбугат өлкәсенең бер юнәлеше, шулай бит, матбугат өлкәсенең. Элек мәсәлән, берәр нинди урамда гауга чыга икән, нәрсә дип кычкыралар иде? Я эфир позову дип кычкыралар иде. Эфир чакырам мин сезгә, мин сезне тармар итәм дип кычкыралар иде. Хәзер нишлиләр? Telegram каналга ниндидер аноним слив ясыйлар, шулай бит. Telegram канал аша ничектер хакимияттәгеләргә барып җитәргә тырышалар. Шуңа күрә аның хәзер юллары бик төрле. Аның бар инде плюслары, минуслары. Менә бу анонимлык миңа калса, ул бик зур минус. Мин аны һәр вакыт әйттем. Менә гадәти тормышта бит, мәсәлән, мин сиңа килеп, син жүләр дип китсәм, син мине судка бирергә мөмкинсең, әйме? Интернетта ни өчен әле башкача булырга мөмкин? Әгәр дә син интернетта әйтәсең икән, менә яла ягасың икән, кычкырасың икән, кемнедер гаеплисең икән, син аш күзең, үзеңнең йөзеңне, кем икәнеңне аш. Ягъни һәрбер сүз артында аның ниндидер шын йөзе булырга тиеш. Бенефициары дисәң дә буладыр, шулай бит. Шуңа күрә мин гомумән, бәлки бу күпләр өчен популяр фикер түгелдер, мин анонимлыкка каршы. Шундыктан. Матбугат бәйрәме сезгә зур бәйрәме, ничек уздырасыз бу бәйрәмне? Үзегезнең фикерләрегез, нәсихәтләрегез, теләкләрегез дип әйттегез. Минем өчен бу 19 май элекедән килгән бәйрәм. Шуннан да бу безнең өчен бәйрәм рухы бар бу көнне. Нәрсәсе белән кадерле бу миңа бу бәйрәм. Яшерен батырын түгел, без бит инде ничектер
Менә ачыктан-ачык сөйләшәбез икән, мәсәлән, дәүләти һәм хосусый матбугат чаралары арасында дуслык юк безнең, менә әйтергә кирәк. Минем белән бик күпләр килешер, дуслык юк. Чөнки, мәсәлән, хосусыйлар дәүләтнекеләрне әйтәләр, дәүләт кубызына җырлыйлар, биеләр дип. Дәүләтнекеләр хосусыйга әйтәләр, сез сары матбугат дип әйтәләр, шулай бит. Инде ул менә шушы тарткалашу, ул инде ничек дип әйтим, менә шушы 20 еллап килә, мин белгәне генә дә. Һәм бу бәйрәм менә шушы кайда гына эшләвеңә карамастан, нинди масса күләм мәгълүмат чарасында эшләвеңә карамастан, ниндидер бер берләштерү бәйрәме. Барыбер дә безгә, татарларга, нинди матбугат чарасында эшләвебезгә карамастан, инде булай итеп теге талашып нитеп, менә син фәлән җирдә эшлисең, син тегән җирдә эшлисең дип талашып йөрисе түгел. Һәм менә шушы бәйрәмдә бу чыннан да дуслык бар, көндәшлек артка планга күчелә, Бәллүр каләм лауреатларын билгеләүдә дә бу бәйрәм һәм дуслык хөкем сөрә, бөтен кеше кочаклаша, күрешә, көндәшләр күрешә, шулай бит. Һәм минем әйтәсем килә, бик шәп кенә чара бар иде, Смешная улица дигән. Бәллүр каләмнең җиңү тантанасына, җиңүчеләрне бүләкләү тантанасына бөтен кешене дә чакырып бетереп булмый. Анда инде күбрәк баш мөхәррирләр, җитәкчеләр килә, шулай бит. Ә менә Смешная улица дигән бар иде, аны кемнәр хәтерли булса кирәк. Хәтерлим. Урамда һәрбер редакция чыга иде, матур һава бит инде, матур һава торышы, бөтенебез чыгып, ул бик халыкчан бәйрәм иде. Менә минем мөрәҗәгать итәсем килә, кемнәрдән бу тора, Татмедиа җитәкчелегеннән дә торадыр, журналистлар союзыннан да торады Татарстанның. Менә шушы Смешная улицаның ничек тә безгә яңадан торгызырга иде. Бу миңа калса әллә ни чыгымлы эш түгелдер. Бик журналистларны берләштерә торган бәйрәм, күңелләрне бәйрәмчә күтәрелеп җибәрә торган дуслык чарасы иде бу Смешная улица. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, бәйрәм белән сезне. Рәхмәт үзегезнең дә бәйрәм белән.